وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Bütün dünyalarını, bütün alemlerini yoktan var etişi Allah subhanahu ve ta'ala hamd sanımız bulsun. İki dünyaya rahmet bulup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e көңіл төләбізden шыққан салва шәрифләребез иришсін. Һәм bu изге җомга көннәрендә, җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, менә инде кыш та килеп җитте. Һәрбер елның, вакытының үзенең хас булган сыйфатлары бар. Кышның да үзенә булган хас сыйфатлары бар. Һәм шул сыйфатларга карап, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән сүзе бар. Кыш мөмин кешенең язы ди. Кыш мөмин кешенең язы. Нинди мәгънәдә? Менә яз көне бит инде безнең табигать тиге яшелләнә, ата, анда сулар ага башлый, кышлар җырлый башлый, тавыш чыгара башлый, бик күңелле вакыт. Һәм менә кыш ничек ул мөмин кеше өчен яз булырга мөмкин? Менә кыш көне җәмәгать безнең мөмин кешенең күңелебез теге менә шул табигать яз көне аткан кебек безнең күңелебез дә шулай атырга тиеш. Кайсы яктан беренчедән җәмәгать кыш көне шул безнең гыйбадәткә мөмкин. Безнең вакытыбыз күбәя. Эшебез әзәя безнең. Һәм икенчедән шул кышның сыйфаты ул көннәр кыскара, төннәр озыная. Һәм кыска көн нинди гыйбадәткә җайлы? Ураза тотырга. Озын төннәр нинди гыйбадәткә җайлы? Ул намазлар, төнге намазлар, тахаҗҗудлар укырга. Һәм инде Ибн Масуд шундый әйткән сүзе бар. Кыш көне килгәч, Рахим ит кыш дип әйтә. Кыш белән ди бәрәкәт иңә. Озын төннәр намаз өчен, кыска көннәр ураза өчен. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә әйтте, ул ди шул иң җиңел табыш кыш көне ураза тоту. Гомар сүзе радиллаһу анһу кыш гыйбадәт кылучы өчен бәрәкәтле табыш дип әйтте. Алар менә шулай кышны искә алдылар. Ләкин җәмәгать теге якларга карасак, ул якларда кыш аның хәтле теге безнең якларда кебек теге айырмасы юк. Кыш белән төн арасы, җәй арасында. Мәсәлән, анда бәлки 1 сәгатькә алмашына. Анда төн, мәсәлән, 13 сәгать була, көн 11 сәгатькә кала. Җәй көне, мәсәлән, алар икесе дә 12 сәгать булырга мөмкин. 1 сәгатькә генә айырмасы. Шул 1 сәгатьне дә табып, сизеп, алар шатланалар иде. 1 сәгать вакыт мөмкинчелек булгач. 1 сәгатькә кыскарак ураза, төнге намаз укыр өчен. Шул 1 сәгать өчен алар шатланалар иде. Безнең якта җәмәгать Аллаһ Тәгалә безгә тагын да күбрәк мөмкинчелекләр бирде. Без тагын да бәрәкәтлерәк урыннарда яшибез ул яктан. Безнең айырмасы бик зур төн белән көн арасында, җәй белән һәм кыш көне. Һәм шуңа карап җәмәгать без инде менә шул кыш көннәрне тулысынча файдаланырга тиеш. Гыйбадәттә үткәрергә тиеш. Һәм гыйбадәтнең шулай шартларын онытмыйк. Беренчедән, ихлас күңелдән кылу, Аллаһта ризалыгы өчен. Икенчедән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтенә шул күрсәтелгән гыйбадәтләргә туры килергә тиеш. Мәсәлән, әгәр дә шул шартның берсе туры килмәсә, ул гыйбадәт кабул булмый. Әгәр дә кеше ихлас күңелдән эшләмәсә, ничек ул күренергә мөмкин? Мәсәлән, кеше шул ян тирәдәге кешедән сорап йөри. Син бүген уразамы, юкмы?
Yok min uraza түгел, min bugün uraza. Hem şulay kişilerge tege aytıp yeri. Niçin? Kişiler bilsinler, kursinler deyip. Galimler arasında şundi galimler buldu, rivayet etile. Alar 40 yıl uraza tutkanlar, şul uraza tutu turunda Allah'ın gayleleri, hatınları bilmişe kalgan. İte bilen kiteydi de işke, hem özü bilen rizikni alaydı. Aşım deyip. Şul yolda barganda rizikini torataydı. Muhtaç kişilerge bireydi mi aşasın deyip. Aşamışa tıraydı. Anları kiş bilen kaytıp aşıydı. Ağuza şeyde indi kaytkanda bir su işip meselen hem kiş bilen iga kaytıp aşıydı. Şula yeriydi bir gün bilmeydi hatta hatını bilmişe kalaydı uraza tutkan turunda. Mine ol şu ihlaslık görünüşü. Şimdi ihlastan Allah da rizalığı için bulsun kişi korkup tıra. Benim şu gıybetini kişiler bilmişe kalsınlar. Bilseler onlar benim köngülüme şundi bir riya hissi kirirge mümkün. Makti başta salavat, sen buldurasın mine, uraza tutasın, korali malades, mine sen namazda malades deyip kişi şulay dege riyadan korkup kişilerge bildirmişe tıra şu gıybetlerini. Hem ikinci meselen yağı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine doğru gelirge tiyiş. Hazır bir küp türlü diyeti var. Hem kişi mesela ayta min indi uraza tutmayayım, mine anda falan bir diyetini maktiler, şu Allah rızalığı için şu diyetini tutam. Anda indi 2 saat sayın mesela su içip durga gerek. Ya ki 1 saat sayın anda nesedir bütün bir işini yuturga gerek, bir daru mu, bir nese mi şundi bir ayberni. Hem indi kişi ayta min Allah rızalığı için şu diyetini tutam deyip. Bu gıybeler bular mı? Yok, gıybeler bulmuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah iletmedi bizge uraza tutarga. Ya ki mesela ayta mimne dünne bilen turam da tahajjud namazını okuyayım, zaryat kıyasayım. Mine şun zaryat kıbar, faydalı zaryat kıbar, şu namaz okur uğruna min zaryat kıyasayım Allah da rizalığı için. Şimdi ihlas köngülden deyip. Lakin o gıybede bular mı? Yok bulmuyor. Eğer bir şartı uteldi, bu kişi indi köngülünde Allah da rizalığı için deyip işleyeyim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizni iretmedi zaryat kıyasarga. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge iretti. Nese? İretti bizge şu namazlar okurga. Hem indi cemaat şu namazını okuganda biz indi tünne bilen şulay elhamdülillah mine ahırgı vakıtlarda, yıllarda dibeytik. Şulay sıravşı kişiler bar, kubayı bara, mine tünne bilen işitmeyken namazını okurga sırıyorlar. Münətigi yıqlab alıp mı, yıqlamışa da okurga bula mı, ol indi bizning jaygi vaqtga to'g'ri kele, u so'rovlar ko'proq mine tinlar qisqa bit indi. Kişi so'yim mine yıqlamışa tahajjud namaz o'qiyim da, anlar yıqlarga yotam, chunki anlar uyanlarga ağır bo'ladi deb indi. Yaraymi ala yaramaymi? Hozir mine so'raylar, qishki vaqtda yaraymi mine ertangi namoz vaqti kirguncha qadar mine turib shu tahajjudni o'qiyim da, anlar indi ertangi namozni o'qiyim. Ala yaraymi deb so'raylar. Ey cemaat ala yari. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kubrak şulay işlegen. Ul indi şulay tırıp tahajjud namazlarını okup, anın elbette indi namazlar bik uzun bulgan, dege 15 minutluk tugul, belki yartıtın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2 rekat namazını okugan. Hem indi anlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz ne yatıp alayda idi, azanga hatlı, anlar da azan aytu bilen tırıp giteydi namazını okurga, şulukta harat bilen. Demek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yıklamışa turdu o vakitte. Şu azanga hatlı. Hem indi bizge şöyle turu kileyken sıraylar, neçe minut aldan dege okurga yarı, mine azanga hatlı. Cemaat şu azanga hatlı, mine okurga bula. Mesela 15 minut kala tırdık azanga. Ya ki şu ertangi namaz vakitini kirüge. Okuybiz şu tahajjud namazını. Anda 10 minut kalsın, okuybiz tahajjud namazını. 5 minut kalsın, mesela yıklap kaldı, 5 minut kına kaldı. İrtengi namaz vakit körüne. 2 rekat ilgire biz okurga, 5 minut içinde. Tahajjud alabız da, 2 rekat tahajjud namazını okup alabız şu vakitte. Şu tahajjudun namazının tünün işinci ölüşü, ahırgı işinci ölüşü, hem indi şu irtengi namazının vakitin körüne hatlı devam ete. Anlar indi cemaat okuyanda tahajjud namazını şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem okudu 2 rekattan başlap 12 rekatga hatlı.
Менә 2 рәкәт укысак та, 4 рәкәт укысак та, 8 рәкәт укысак та, 10-12-гә хәтле укып була. Шулай була укырга 2-шәр рәкәт, 2 рәкәт укыйбыз да сәлам бирәбез. 2 рәкәт укыйбыз да сәлам бирәбез. 2 рәкәт укыйбыз да сәлам бирәбез. Алай да укып була. Яки инде мәсәлән, аны бөтенсен бергә кушып укып була. Сәламсыз. 2 рәкәт укыйбыз, әттәхиятка утырабыз да торып китәбез. 2 рәкәт укыйбыз да әттәхиятка утырабыз да торып китәбез. Шулай укып та була бер-берсенә кушып. Ул инде кеше үзенең җаена карый. Ничек җайлы, ничек аңа рәхәтлек, ничек аңар күңелгә күбрәк ята. Сырыйлар шулай җәмәгать тәһәҗҗүд намазында нинди сүрәләр укырга? Инде күп китапларда язылган, шул Кафирун сүрәсен укыгыз дип, һәм Ихлас, Кул һуаллаһу ахад сүрәсен укыгыз дип дигән сүзләр бар. Ләкин җәмәгать ул теге Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлламның хәдисләре бар. Шундый теге намазларда, менә фәлән намазда шул сүрәне укыгыз дип, һәм шул әйткән хәдисләргә карап, бу инде теге киңәш йөзеннән, менә мондый намазларда да шулай шул сүрәне уку хәйрле дигән, ул инде киңәш йөзеннән. Нинди сүрәне укысак та, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ул намазларда Бакара сүрәсендә укыган бар, Әл-Имран сүрәсендә укыган бар, озын сүрәләр, Коръәннең иң озын сүрәләре. Һәм инде менә безгә нинди теге күңелебезгә ята, нинди сүрә укышыбыз килә, нинди сүрәне ятладык, шул сүрәне укысак та була. Һаман теге Кафирун гына, Кул һуаллаһу гына уку дигән сүз түгел. Ул теге күбрәк киңәш йөзеннән. Инде кеше бөтенләй бер нәрсә белмәсә, бер нинди сүрә, ичмасан шул Кафирун белән сүрәсен өйрәнсен дигән мәгънәдә. Инде бүтән сүрәләр белсә, озынрак сүрәләр белсә, анда бер гамма җүзен ятласа, ул вакытта инде кеше шул сүрәләрне укыса да була. Аннары инде җәмәгать без шул ураза тотканда, инде әлбәттә көн аша да тота алабыз, көн сайын да тота алабыз. Инде иң әзе тырышырга кирәк, менә шул кыш көне, кыска көннәрдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям сөннәте буенча дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе. Менә Пәйгамбәрбез атнасына 2 көндә уразаны тота иде, калдырмыйча, пәнҗешәмбе көн һәм дүшәмбе көн. Менә әгәр дә без дә шулай бүтән көннәрдә, мәсәлән, яз көннәрдә, җәй көннәрдә ул вакытларда тота алмасак, менә хәзер инде менә бу вакытларда кыска көннәрдә бик уңайлы вакыт. Шул дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе атна сайын 2 көн тотсак та бик хәерле була. Аннары җәмәгать шул гыйбадәт дигәндә, гыйбадәтнең менә бу ихласлыкның үлчәүе нәрсәдә? Менә без ихласлымы гыйбадәт кылабыз? Ихласлымы намазлар укыйбыз? Ихласлы ураза тотабызмы, юкмы? Нәрсәдән күреп була? Җәмәгать ул күз яшьләренең чыгудан күреп була. Менә безнең гыйбадәтне шуның хәтле кылырга кирәк, тырышырга, безнең инде күз яшьләребез аксын. Йылаган хәлдә булый гыйбадәт вакытта. Ул дәрәҗәгә теге барбер тырышырга кирәк, илешергә кирәк, ләкин инде шул тырышырга, үзебезне шул дәрәҗәгә җиткерергә кирәк. Айша радиллаһу анха әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям намазны укыганда, Пәйгамбәрбез төнге намазларны күбрәк өйдә укыйды. Һәм инде Айша өйдә укыганда, ул әйтә иде, шул Пәйгамбәрбез намаз укыганнан соң, шул киткән җирдән, укыган җирдән киткәч, шул кая намаз укыды, җире дымланып кала иде ди. Җүшләнеп кала иде. Ни өчен җүшләнә иде? Пәйгамбәрбез менә күпме намазда басып тора иде, һаман күз яшьләре тама иде күздән. Ул бит инде анда теге караңгы, өйдә күренми. Пәйгамбәр кеш Айша шул радиллаһу анха җиргә баскач, караса Пәйгамбәрбез шул җылап торган намаз вакытында күз яшьләреннән. Шул хәтле күп күз яше чыккан, хәтта җиргә сеңеп калган. Һәм инде менә җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям шул яктан да шундый бер киңәше бар. Әгәр дә сез гыйбадәт вакытында йылый алмасагыз, үзегезне йылатыгыз ди. Шундый киңәш кебек инде ул. Йылатыгыз дигән сүз, теге шул күңелегездә булган хисләр, менә була шундый хәл. Кешенең күңеле тулган, менә теге кеше аны чыгара алмый. Һәм инде менә шундый хәлдә кеше сизә икән, күңеле тулган, теге әсәре күренми, күз яшьләре чыкмый, үзен бераз гына теге шундый итереп җибәргән кебек җылатып җибәрсен үзен. Аннары күз яшьләр китә, тамып китә ул кешенең.
Менә шул җәмәгать ихласлыкның bir күренеше, һәм инде әлбәттә әйтәм бит, аны һәр вакытта ирешеп булмый, ләкин инде менә тырышырга кирәк, шуның хәтле үзебезне намаз эченә кертергә, фикеребез белән, Коръәннең аятларын фикерләп, Коръәннең аятларын мәгънәсен белеп, өйрәнеп, менә хәзер фәлән сүрәне укыйм, туктале, аны башта мәгънәсен карап алыйм әле намаз алдыннан. Менә бу сүрәдә шул нәрсә турында сөйләнә икән. Бу сүрәдә шул турында нәрсә турында сөйләнә икән дип, аннары намазга башласа кеше, инде шул Коръән аятларын укыганда мәгънәсен исенә төшереп инде укый. Менә ул да ярдәм итә кешегә менә шул хисләргә ирешергә. Менә уйларга, менә без шул төн уртасында Аллаһ та кашында басабыз, без генә шул үзебез генә ялгыз хәлдә генә менә шул Аллаһ Тәала белән генә сөйләшәбез дип, шундый мәгънәдә үзебезне сизеп, шундый хәлдә үзебезне сизеп, инде менә шундый хисләргә ирешергә кирәк. Күңелебез тулып, нечкәләнеп, инде күз яшьләр шул күзебезгә чыгарга тиеш. Аллаһ Тәала инде безгә ярдәм итсен, шул көннәрне дөрес иттереп, гыйбадәткә файдаланып, инде гыйбадәтләр салам сүннәтенә туры килеп, инде кабуллардан булсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим, нафана ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim, innahu huwa jawadul karim wa sami'ud du'a.